Әдип һәр вакыт нинди дәрәҗәдә булса да талант иясе ул. Ул туганда ук әдип булып туа. Бу минем фикер генә түгел. Моны тормышының бик күп сынауларын үткән язучылар әйтеп, сеңдереп калдырган. Мәсәлән, җырчы булып туа, рассам Ходаның бирмеше, ул инде үткен күзле була, башка сыйфатлары буланың. Мин туганда ук язучы идем. Минем язган беренче әсәрем бик гади ике җөмләдән тора. Бакчада түтәлдә кыяр кимереп ятам икән. Әни бакчага кергәндә миннән сорый: "Улым, нигә кыярны ятып ашыйсың?" ди. Ә мин аңа җавап бирәм: "Үзең бит өзәргә кушмадың." Мин үземнең беренче әдәби әсәрем шушы дип саныйм. Мин инде 4нче класста ук шигырьләр яза башладым. 5нче класста укканда пьесалар яздым, повестьлар яздым, хикәяләр яздым. Минем 1000дән артык шигырем бар. Мин аларны бастыру артыннан йөрмәдем. Алар бәлки басып чыгарлык та түгелдер. Ләкин язучылык җене бер кагылса, ул инде сине ычкындырмый. Бигрәк тә олыгайгач, бер көн тыелып ял итеп булмый. Ял итү онытыла икән. Ял бары тик эш нәтиҗәсе белән генә килә. Эшләгән көнең рәхәт көн, эшләгән көнең ял көне.